Сәлам дуслар. Миннән сиңа сәлам тапшыруы кабат эфирда, студияда аның алмашсыз алып баручысы Галия Гимаддинова. Бүген 11 апрель пәнҗешәмбе көн. Почтабызда булган хатларны ачып укып китәм дуслар. Бүген Радищева бистәсендә гомер итүче Аввясовлар гаиләсендә гаять шатлыклы тантана. Шәүкәт Абдрахманович Аввясов 65 яшьлек юбилеен каршылый. Ә иртәгә 12 апрель көнне аның тормыш иптәше, яраткан әниебез Фәридә Ахтямовнаның шулай ук матур 60 яшьлек юбилее булачак. Дип башлыйлар үзләренең котлау хатларын уллары Ренат, киленнәре Люция, оныклары Элина, София һәм Русланчик. Кызлары Лилия, тормыш иптәше Саша, оныклары Илдар, Рөстәм һәм Регинашка. Апрель айы гадәттәгечә безнең өчен иң кадерле ай. Чөнки бу айда бары бер көн генә аралык белән безнең ике фәрештәбез, әткәй-әнкәебез туган. Араларында аларның нәкъ 5 ел һәм 1 көн. Шуңа күрә елда без бу ике бәйрәмне уртак үткәрдек. Сөеклеләребез, бүгенге котлавыбыз да сезгә уртак булыр. Чөнки сез икәү бер бөтен булган үлфәт мәхәббәткә ия күркәм пар. Кем соң ул әти-әни? Алар гомерләрен безгә багышлап, безнең хакта уйлап, бары безгә дип бар көчләрен куеп, тормыш әйдәп баручылар. Алар сиңа авырткан чакта икеләтә, бәлки эшләтә күбрәк авыртуны сизүчеләр. Алар синең шатлыгың булганда, я булмаса, берәр казалышың булса, күкләргә очып, горурланып һәм эш фикердән сөеп йөрүчеләр. Яратканнарыбыз безнең, сөекле әниебез, газиз әтиебез. Бүтән бер җирдә дә сезнең шикелле булмаган бабакаебыз һәм әбекәебез. Менә инде матур юбилейларыгызга җиттегез. Саннар алмашынса да, сезнең күңелдә булган дәртегез һаман алмашынмы яшисез. Безнең иң зур хыялыбыз туган йортыбызның утлары гомердә дә сүнмәве. Чөнки сез яшәсәгез, без дә мең бәхетле булып яшәрбез. Бүгенге матур бәйрәмнәрегез көннәрендә рәхмәтләр әйтү бик аз булыр. Тик шулай да кабул итегез безнең чын йөрәктән чыккан олы рәхмәтләрне. Җитте вакыт без оныкларыгыз белән шатланышып яшәргә. Дөньяны җитәрлек кудыгыз. Хәзер инде зинһар үзегезне безнең өчен саклап яшәгез. Әти диям горурланып, әни диям шатланып. Юбилейларыгыз алдыннан мин йөрим канатланып. Оныклар шигырь өйрәнә, кайсысыдыр җыр ятлый. Минем күңел нинди бәхет диеп һаман кабатлый. Әниемә 60 тулган, 65 әтиемә. Картаябыз диеп әле берен дә уйлый күрмә. Күрәсезме, без балалар шатланышып җыелдык. Сезгә карап сөенешеп, бәхет хисенә тулдык. Дөньяның бар шәшкәләрен бирсәк тә бик аз булыр. Сезнең өчен сандугачлар үзләре көйләр сузыр. Без дә аларга кушылып җырларбыз теләкләрне. Исән-имин яшәтсен дип сорарбыз көнен, төнне. Тигез булсын сезнең гомер, мәңге икәү яшәгез. Алла бирсә 100 яшьтә дә шулай бергә яшнәгез. Хөрмәтле Шәүкәт Абдрахманович һәм Фәридә Ахтямовна, бүгенге икеләтә олы бәйрәмдә махсус сезгә дип җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, матур бәйрәмнәрегез котлы булсын. Телең
кытлау хатын без Радищево районы Түбән Маза авылыннан алдык. Аввясовлар гаиләсен Шәүкәт Абдрахманович һәм Фәридә Ахтямовнаны матур юбилейлы бәйрәмнәре белән кода-кодагыйлары Равиля апа һәм Акбар абый ихластан котлыйлар. Кадерле кодаларыбыз, сезнең белән яшәгән саен таң калабыз. Кирәк бит шулай. Меңләгән кешеләр арасыннан бер-берегезне бары бер көн генә арасы булган тоташ туган көннәргә кадәр бер булган охшашлык белән табу. Күпчелекләре бит әле бер зодиак билгесендә туган кешеләр гаилә кора алмый диләр. Ә менә сез бу сүзләрнең капма каршы мәгънәсе. Сезнең гаиләгез үрнәккә куярлык матур. Балаларыгызны да бик күркәм итеп тәрбияләгәнсез. Оныкларыгызга да сез сөекле әби-бабай булып торасыз. Сезгә ничә генә яшьләр тулса да, күзләрегездән һаман яшь вакытта булган көчле мәхәббәтне бүген укып була. Хөрмәтле кодаларыбыз, юбилейлы туган көннәрегез белән котлап, иң беренчедән, әлбәттә, кырыштай нык исәнлек, саулык телисебез килә. Хәзер инде бераз дөнья куласасын әйләндерүдән туктап, үзегез хакында уйлый башлагыз. Ял итергә ешрак онытмагыз. Бала оныкларыбыз шулай шатландырып торсыннар, ә инде безне сөендереп, һаман бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып, матур көзегезгә атлагыз. Рәхмәт шулай һәр вакыт ачык шат йөз белән каршылаганыгыз өчен. Бу туганнар сыман аралашуыбыз алга таба да эзелмәсен. Менә хикмәт, бер көн генә аралы бәйрәм килде. Кодабыз 65-ләрен, кодагый 60 киде. Медальләрен күкрәкләргә тагарбыз куллар кысып. Котларбыз юбилейлары белән иркәләп кенә кышып. Икегез дә бик матурлар, күзләр генә тимәсен. Сезнең гаиләгез янына бәла-каза килмәсен. Кем кодагыз дип сорыйлар? Шәүкәт дип горурланып. Кодагыебыз Фәридә дип өстим мин канатланып. Аввясовлар гаиләсен ул белмәгән кеше сирәк. Сезнең сыман матур кеше белә булырга кирәк. Котлы булсын юбилейлар, бакалларны күтәрик. Сезнең хөрмәткә матур җыр бүләк итеп җибәрик. Кадерле Шәүкәт Абдрахманович һәм Фәридә Ахтямовна, кода-кодагыйларыгызның бар теләкләре дә чынга ашсын. Юбилейларыгыз мубарәк булсын. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бары җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәрчак, яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты
яшәр, якты йөзең торсын елмаеп, синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп, саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп, синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп, синең исәнлеккә бездә һәрчак яшигәле җаным сөенеп. Өченче хатыбызда шулай ук Авиасовлар гаиләсе Шәвкәт Абдрахманович һәм Фәридә Ахтямовнага юллана. Радищева бистәсеннән туганнары Зайнетдиновлар, Хава Киямовна, Иске Кулатка бистәсеннән Курамшиннар гаиләсе Рәйсә һәм Илгиз балалары белән, Мәскәү шәһәреннән Зайнетдиновлар гаиләсе Рафаэль һәм Лилия аларга дип бик матур, җылы эчтәлекле хат язганнар. Туганнарсыз бу дөньяда яшәүләре кыен диләр. Хак сүзләр икәнлеген без дәлиллибез. Безнең кадерле кешеләребез Шәвкәт һәм Фәридә Авиасовлар гаиләсе туганлык хисләрен нык хөрмәтләп, кадерләп яшәүче якыннарыбыз. Бүген менә гаилә башлыгына 65 яшь тула. Иртәгә Алла бирсә, әлеге гаиләнең учагын җылытучы хатынына 60 булыр. Гомерләр шул ул бер урында басып тора торган мәлләр түгел. Бүген үткәнне дә кире кайтарып алып булмый. Ялгыш кына сәгать туктаса да, бары бер вакыт алга чаба. Көнне төннәр алмаштырып, сизмисең дә, шундый матур юбилейлар җитә. Тик бу матур гаилә уфтанмый гомер узуга. Чөнки әйләнеп артларына карардык, аларның матур еллары узган. Алда, Алла бирсә, тагын да матуррак, тынычрак, ләззәтлерәк мизгелләр көтә аларны. Бу туганнарыбыз безнең кайчан гына кермә, һәр вакыт шатланып сине каршы алалар. Фәридәнең табыны корган, Шәвкәтнең сөйләшер өчен сүзе табыла. Икәү алар шундый матур пар ки, күзләр генә тимәсен. Шушы аккошлар мәхәббәтендә гомер итәргә бергәләп, тигез генә насыйп итсен. Ни телик сезгә юбилейда? Барысы да бар шикелле тыела, тик шулай да саулык ул һәр вакыт кирәк. Шуңа күрә әлеге затны мулдан телибез. Бәхетегез балаларыгызга тоташсын. Оныкларыгыз үз казанышлары белән сезне гел шатландырсын. Тормышта ни генә булмасын, белегез, һәр чак ярдәмгә ашыгырлык, шатлыклар бүлешерлек без туганнарыгыз бар. Котларга килдек икесен, бер уртак бәйрәмнәре, алып килдек аларга дип теләкләр бәйләмнәре. Ниләр салдык эшләренә? Әлбәттә, бәхет, саулык, бер кайчан да күз яшьләрен сөртмәсен дидек яулык. Шатлыклар күмсен бүген дә, алдагы көннәрдә дә. Сездә көчле мәхәббәт юк, күргәнем кемнәрдә дә. 5 ел гына ул арагыз, пустяк русча әйткәндә. 100-гә, син 105-гә, бездә килеп җиткәндә. Котлы булсын туган көннәр, әйдә котлап китәйек. Матур картлык көннәренә ябыр Алла, җитәйек. Хөрмәтле Шәвкәт Абдрахманович һәм Фәридә Ахтямовна, туганнарыгыз теләгенә берни дә өстисе дә калмады. Без үз чиратыбыздан бүләккә дип сезгә җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Шитендә җыелдык инең түрендә, ялның матур кичендә, туганым йортыңа кайгы кермәсен, гөрләп торсын үй түрең, шаулабысын чәчкәгеләр, ямьләндереп гомерең. Туганым йортыңа кайгы кермәсен,
тұрсын үй түрің, шаулап үсін шешкегілер, ямлендіріп ғымырың. Туғаным, юртым қойғы кірмасын, егерлеп тұрсын үй түрің, шаулап үсін шешкегілер, ямлендіріп ғымырың. Шаулап үсін шешкегілер, ямлендіріп ғымырың. Ұзын бұсын Шаулап үсін шешкегілер, ямлендіріп ғымырың. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.